гермафродитлар кебек. Ватаным Татарстанда шулай биргән, Шәһри Казанда шулай биргән, Идел журналында шулай биргән. Бездә минем уйлавымча хәтеремдә алышмаса элемтәгә керәләр. Шул рәвешле. Аннан соң менә улай итеп үскә. Хәерле көн дуслар. Кыямовлар кыздыра тапшыруын башлыйбыз. Илдар, без бүген нинди темага токталырбыз икән? Безнең бүген 25-нче тапшыру һәм без сүзләрне урынсыз куллану дигән теманы дәвам иттерәбез дип уйлыйм. Ни өчен дәвам итәбез бу күбрәк? Узган тапшыруыбызда шуңа багышланган иде, ләкин шул кадәр күп булып чыкты ул сүзләр, урынсыз кулланулар. Шуңа күрә без аны бүгенге тапшыруны да шуңа багышларга ният кылдык. Кирип китсәк, анда иң беренчесе бая әйтә башлаган идең. Сыйфат фигыль. Сыйфат фигыль кушымчасын урынсыз куллану. Ул үше дигән кушымчалар белән бәйле. Еш кына бездә менә мондый сүзләр күрергә туры килә, хаталар. Казучы экскаватор. Бу көннәрдә үтүче фестиваль. Браулаучы машина. Ләкин булар берсе дә дөрес түгел. Чөнки үше җәмәгать хәтерләп калыгыз, ул адәм затына, кешеләргә карата гына кулланыла. Димәк, ничек була? Эшләүче яшьләр, тыңлаучы абый, тырышучы бабай, биюче кыз. Үше менә шулай сыйфат фигыль шул рәвешле генә кулланыла ала. Еш кына менә язалар да, радио телевидениеларда да яңгыраталар, эшли торган яшьләр. Менә бер карасан хата юк та кебек, татар сүзе бит инде, әмма ләкин бу чын татарча түгел. Казый торган экскаватор булса дөресрәк. Бу көннәрдә үтә торган фестиваль. Бу көннәрдә үткән фестиваль дип үткән заманда әйтсәк тә ярый әле. Браулый торган машина. Я булмаса гыш-гыш кушымчалары бар. Мәсәлән, браулагыч машина, браулау машинасы, тартымны кулланып әйтсәк булаймы? Тоташтыргыч шүреп. Кайбер җирдә ишкә туры килә, мәсәлән, тоташтыручы шүреп дип. Бу бөтенләй урынсыз инде, дөрес әйтеп түгел. Аннан килеп мин бер шушындай рекламага юлыккан идем. Мәсәлән, йортлар төзибез. Төрле зурлыкта, төрле катлаулылыкта дип әйткән. Бу бит инде менә кычкырып тора торган калька. Строим дома разной сложности, разной величины дигәнне алганнар да туп-туры гына. Ләкин бит инде татарча итеп уйлаган вакытта ул алай була алмый, аны башкача әйтергә кирәк. Менә бу әйберләрне язган кеше һәм сөйләгән кеше мөгаен 4нче класста татар теле дәресенә бармаганында, Күрсәң, баксаң күрсәң шулайдыр. Бер ханым булай дип сөйли. Бер әти әни миңа булай ди. Кайсы әйтә? Әтисе әйтәме, әнисеме? Бездә бит инде аны дифференциациясы бар. Я ул әти генә, я әни генә. Ул родитель дигән сүзне шулай итеп парлы сүз белән тәрҗемә иткәндә үзенең зиһенендә шулай рәхәтләнеп родитель дигән сүзне әти әни дип әйтеп йөри инде. Бер әти әйтте, я әни әйтте дип кенә сөйләп. Егет кыз диләр, сызык аша язалар. Менә шул кирип китте соңгы арада. Игътибар иткән бар. Егет кызлар дигәч бу ничектер әйт сүзен әйт. Гермафродитлар кебек. Алай була алмый бит инде. Алар я егет кенә, я кыз гына. Егетләр һәм кызлар, егетләр белән кызлар. Аны ничектер парлы сүз ясап маташалар инде, бу шулай ук нигәрәгендә әзрәк, сәйрәрәк килеп чыга. Аннан тагын бер сүзне бик актив куллана башладылар. Иҗтимагый дигән сүзне алдылар, җәмәгать сүзе урынына, Бик күп туры килә ул, бик күп очрый. Мәсәлән, Галия апа хәзер иҗтимагый эшчәнлек белән дә шөгыльләнә. Иҗтимагый урыннарны төзекләндерәләр. İçtimai kenglikler dilermi нәрсә диләр? İçtimai kenglikler. Общественное пространство дигәнне тәрҗемә иткәннәр дә иҗтимагый кеңлек дип. Җәмәгать аның бит элек-электән кулланылган, билгеле, калыплашкан, халыкка инде кирип киткән варианты бар. Җәмәгать урыннары. Ул бит инде парк булса да, сквер булса да, метро мәйданчыгы булса да, нәрсә булса да, урам булса да, ул җәмәгать урыны. Чөнки анда җәмәгатьчелек кеше йөри. Менә шуңа күрә иҗтимагый түгел җәмәгать. Ул беләсеңме, ничектер тәрҗемәгә янты кыска биреп тәрҗемә иткәннәр дә шулай кирип киткән дә, берсе язган, аннары икенчесе дәвам иткән. Менә шулай киңәя дә интернет киңлекләрендә киңәя, ә без бит инде хәзер журналистлар шулай китаплардан укырга бик теләмибез, интернетны кабызабыз да, шул ук телефоннарны җыябыз да. Менә монда шулай биргәннәр икән, Ватаным Татарстанда шулай биргән, Шәһри Казанда шулай биргән, Идел журналында шулай биргән диләр дә, шулай яза дәвам итәбез. Дөрес дип уйлыйбыз. Әмма ләкин бу ялгышлык. Бу шуннан да шулай микән дип башына китереп, карап, эзләп, тикшереп утыручысы булмаган күрәсең инде.
Менә шулай иттереп бу сүзне Хәзер бит инде уйларга вакыт та юк. Илдар сүзеңне бүлдерәм. Уйларга вакыт юк бит. Баш эшләп тора, кул яза тора, шулай кирип тә китә. Вакыт юк шул, ләкин аны табырга кирәк. Аннары соң иҗтимагый эшчәнлек дигәнне әле кайбер оешмаларында иҗтимагый оешмасы дип бирәләр. Бөтенләй инде сәер, җәмәгать оешмасы бит инде. Мәсәлән, Сукырлыгы оешмасы манда ниндидер интереслар белән, мәнфәгатьләр белән берләшкән кешеләр оешмасы. Сөйләсәң сүз күп, алга таба китик. Аннан соң менә кайбер фамилияларда, мәсәлән, кыска ит төшеп кала башлады. Игъланнарда күрәбез, Насыйбуллинның кыска исен язып тормыйлар. Садыйков та төшеп кала. Садыкова күрән композиторыбызның шулай язлар. Бадыйков, Касыймова дигәндә дә Касыймов, Бадыков дип кенә русчасыннан алып җибәрәләр. Аннары игътибар иткәнең бармы? Галиев бит инде. Икесе дә идан язалар. Галиев. Чөнки минем паспортта шулай язылган диләр. Галиев. Аннан тагын бер бик күңелгә тия инде минем кул остасы дигән сүз кирип китте. Бүтән җирдә кулланалар кул остасы. Кулның нинди остасы була? Уста кул. Уста куллар түгәрәгә дип үстек без яшь вакытта. Уста куллы кеше, уста кул. Инде тегеләй үзегезчә язасыз икән, кул эшләре остасы дип һич югында өстәргә кирәктер. Кул эшләре остасы. Менә шулай дөрес булыр икән. Бер сорау гына бирәсем килә, менә бу кул остасы һәм кыскартуга омтылабыз бит инде. Сөйләм телендә, язма телдә әзрәк аерыламы алар? Менә шуны да аңлатып китәле. Сөйләгәндә без ничектер кыска гына әйтеп куябыз, ә язганда шуны кулланырга тиешме, әллә ул аерылырга тиешме әзрәк? Илдар абый һәр урында үзенеке була торгандыр инде, һәр контекстта карап. Мәсәлән, уста кул узын түгел бит инде кулланыр өчен. Уста кул, кул остасы дигәнчә уста кул кыскарак та, җайлырак та минем уйлавымча. Әле балта остасы дигәне бар әйе. Балта остасы, эш остасы, үз эшенең остасы. Маһирлык дигән сүзләр бар. Эзләсәң шактый күп, менә эзләргә иренмәскә кирәк. Аннан тагын монда ярагай бер гадәттә бит инде фәлән кеше ниндидер рәсми зат име белдерү белән чыкты. Президент ул ил башымы, премьер-министрмы белдерү белән чыкты. Чыгалар бездә гадәттә балконга чыгалар, урамга чыгалар, татар телендә име? Аңлавымча инде кая чыгалар тагын? Автобустан чыгарга мөмкин. Белдерү белән чыкмыйлар. Ул белдерү ясады, игълан итте, әйтеп үтте, иqrar итте, һич югы раслады. Анысы да бар. Аннан русчадан тәрҗемә булганга күрә шулай микән? Әлбәттә инде һаман шул ук үзең әйтмешли, Яндекстан нәрсәдән бәрәләр дә шуның белән бетте китте. Аннары соң теге кеше белән элемтәгә чыга әле. Фәлән белән элемтәгә чык. Бездә минем уйлавымча хәтеремдә алышмаса элемтәгә керәләр иде. Син аның белән элемтәгә кер әле. Син аның белән менә элемтәгә кер әле, сөйләшеп ал әле. Менә шушындыйрак рәвешләр бар иде. Бәлки без ялгышабыздыр, шуңа күрә булса мөхтәрәм җәмәгать сезгә ише булсын. Элемтәгә керәбезме, элемтәгә чыгабызмы? Менә бергәләп уйлашыйк, безнең теге нәрсәләр дип аталар. Нәрсә аша элемтәгә керәбез без хәзер. Элемтәгә чыгабызмы, керәбезме, нишлибез? Менә шуңа күрә безнең белән бәйләнешеп, безнең тапшырулар асына сез үзегезнең комментарийларыгызны калдыра аласыз, без аларга җавап бирәбез. Директтамы, башка җирдәме, кая булса да. Языгыз һәм бергәләп ачыклыйк. Бүгенгә менә шулар. Бүгенгә шулар да лайфхакны да ишетәсе килә иде. Лайфхак минем уйлавымча инде радиода эшләүче һәм хәзер инде радио бөтен җирдә бар. Бөтенебездә эфир белән эшлибез, хәтта матбугат журналистлары да шуңа күрә авыз аппаратын җылыту, сөйләм аппаратын җылытуга тукталып узарбыз. Без инде бер тапкыр әйткән идек, тагын әйтербез. Кыскача гына төп юнәлешләрен сөйләмдә катнаша тел, иреннәр, шуңа күрә иреннәрне җылыту кирәк. Мәсәлән, иске иреннәрне иске казанлыкка сыдырып җылытабыз. Аскысына телне менә улай итеп башта уң якка, сул якка. Моны берничә мәртәбәләр кабатларга кирәк. Аннары ничек эшләтә аласыз менә шулай иреннәрне, телләрне, тешләрне. Менә бу бик әйбәт иреннәрне җылыта. Салкыннан килеп кергәч, мәсәлән, октябрь аенда тапшыру яздырасыз икән, февральдә мәсәлән. Аннары соң авазларны әйтү телнең төбен эшкәртә, нитеп җибәрә, язып җибәрә. Мәсәлән, шулай торып үзегез белгән берәр җырның мотивын да көйләргә мөмкин. Шул рәвешле. Аннан соң менә улай итеп иске иреннәрне дә менә булай җылытырга кирәк, чөнки иске ирен ул ялкау. Һәм кыскасы менә шушындый күнегүләр эшләү бик файдалы. Әле аларның барысына да чыннан да туктала алмабыз. Булар иң мөһиме. Аллага тапшыруда тагын бер хикмәтен аңлатып узабыз. Дуслар, бүгенгә шулар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.